Исәммесез, ТНВ эфирын адымнар дәвам итә. Студия Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге тапшыруда. Урлау түгел интернет аша талау бу. Нигә Татарстан халкы үз куллары белән миллионнарын мошенникларга күчерә һәм фатирларын югалта. Айга бер тапкыр менә республика буенча андый очраклар булгалый. Бер-бирләрен белмиләр, республика белән элемтә җитми. Татар эшмәкәрләре җыены нинди проблемаларны ачып салды? Безне берче бездә Татарстанның бер нинди продукциясе дә юк. МРТ алманы да шигендерне дә үтәли күрсәтә. Медицина технологиясын Татарстан галимнәре ни рәвешле авыл хуҗалыгына яраклаштырмакчы. Шул чигендерне карый башласак, без уже әйтә алабыз, бу чигендердән яхшы орлык буламы, или бу чигендерне, орлыкка җибәрбезсә, малга азыкка җибәрә. 4 көннән Рамазан ае башлана. Хаҗга бару өчен ничек юллама атасы? Шушы җәмгыятьтә, яшәгән мөхитебездә бәйрәм хисләрен тудыру өчен Нурлы Рамазан дигән бәйге игълан иттек. Бүгенге тапшыруны бу атнада безне шаккатырган соннан башлыйк. Атна сайын Татарстанлылар мошенникларга 20 миллион сум акчасын күчерә. Бу суммага ким дигәндә 4 фатир алып булыр иде. Республикада теркәлгән җиниятләрнең 4тән бире интернет, телефон аша, ягъни читтән торып кылына. Бер яктан карасан, үтереш тә, кыйнау да түгел, әмма республикада шулай акчасын югалткан әби үз-үзенә кул салган иде инде. Без соңгы 3 елдагы барлык урлау һәм мошенниклык очракларыннан халыкка килгән зыян күләмен соратып алдык. 2022дә 2 миллиард, 2021дә һәм 20-дә 1 миллиард сум. Әле 2 ел элек кенә Татарстанлар атна сайын 10-15 миллион сумнан колак какса, хәзер 20 миллионга җитте. Россиянең халык фикерен өйрәнү үзәге үткәргән тикшерү күрсәткәнчә, соңгы елда ил халкының күбесе, ягъни 80%-на телефоннан мошенниклар шалтыраткан яки SMS хәбәр юллаган. Һәр икенче сораштырылучы аралашканда ук кешенең мошенник булуын сизеп алган. Һәр 10-чысы акчасыз калган. Соннар әлеге төр җиниятләрнең чыннан да күп булуын раслый. Бу күрсәткечләр буенча Татарстан, Мәскәү һәм Краснодар краеннан гына калышып, 3нче урында бара. Ул халыкның киременә бәйлеме, әллә артык шанучан булуынамы? Гөлназ Сайфетдинова конкрет чираклар турында. Авылдашың да түгел, райондашың да түгел. Бөтенләй чит ил кешесе дә сине җимереп, синнән акча таләп итү ихтимал. Динә Латыпованың социаль челтәрдәге бите атнадан артык мошенниклар кулында булган. Миңа булар исеме җибәрәләр WhatsApp'тан, инде җибәрәләр, номерны алганнар күрәмсең. Сез безнең карамакта, сездән $1000 диләр. Мин инде шаккаттым, керәм тагын карыйм, юк, керә алмыйм, бетте үземнең аккаунтыма, үземнең битемә. Сатулашалар социаль челтәрдә язган әсәрләрен юкка чыгаралар, бераздан сатып алу хакын киметәләр, әмма Динә Латыпова акча күчерми. Бу өлкәдә эшләүче белгечләргә мөрәҗәгать итеп кенә аккаунтын кире кайтара. Мошенниклар чит ил студентлары булып чыга. Кемнәрдер кереп утыра да синең челтәреңнән әлеге дә бара ягы мошенничество инде. Синнән теге синең исемеңнән мин авариягә эләктем, минем белән бәла, миңа акча җибәрегез дип яза башлыйлар, әйме. Менә шундый вакытта сак булырга кирәк. Миңа шалтыратканнар да әйтә башладылар. Бу банктан имеш, сезнең картагыздан нидер шикле операциялар уза. Ошандым, миңа әйтәләр, сезгә кирәк акчагызны үзегезнең картадан күчерергә, бүтән картага. Монысы инде катлаулырак очрак. Казанда яшәүче ир акчасын мошенниклардан саклыйм дип картада булган барлык сумманы аларга күчерә. Инструкция биреп утырдылар. Менә шул банкка барыгыз, шулай итегез дип 700 меңнән артык акча бар иде. Ишеткәнем дә булды, шундый алдаучыларны бар икәнлеген картадан урлап, шалтыратып. Ну, ничаптыр менә ышандым. Җинаятьчеләр халыкны акчасыз гына түгел, милексез дә калдыра. Узган ел ахырында бер пенсионерга башта банктан дип, аннары полициядан дип шалтыраталар. Аның исеменә кредит алырга тырышучы мошенникларны тотуда ярдәм сорыйлар. Телефоннан өйрәтеп фатирын саттыралар. Зыян күрүчене туганнарына да әйтми, һәм акчасыз да, фатирсыз да кала. 7 миллион сум мошенниклар счетына китә. Бу соңгы вакыттагы иң зур сумма. Кеше фатирларын да сата. Айга бер тапкыр менә республика буенча андый очраклар булгалый. Ул фатирнаннар кайтару бик авыр, чөнки гражданнар бөтен эшне үзләре башкара, алар үзләре аңа рөхсәт бирә. Читтән торып урлаучы һәм мошенниклар соңгы 3 елда күбрәк банктан шалтыратабыз дип интернетта сату иткәндә һәм керем вәгъдә итеп алды. Табышлы инвестицияләр белән кызыктыручылар тузагына быел инде 24 кеше капкан. Ялган сайтларда янәсе реаль биржа. Алдау өчен нәрсә генә уйлап тапмыйлар. Схемалар катлаулана. Шул ук вакытта туганыгыз юл һәлакәтен эләкте. Җинәят шашмас өчен акча күчерергә кирәк дип шалтырату кебек иске ысулларны да күп кулланалар һәм алданалар да. Быел гына да андый зыян 20 миллион сумнан арткан. Җинаятьчеләр күбрәк республикадан читтә булган кол үзәкләрдән үй телефоннарына шалтырата. Бу тузакка күбрәк өлкәннәр эләгә.
Qozonga Moldovадан келіп, курьер болып эшләүче берәү пенсионерлардан акчаны алып, Мәскәүдәге 2 Украина гражданинына күчергән. Аны аэропортта тоткарлыйлар. Хәзер аларның өчесе дә кулга алынган. Акча җыярга курьер буларак студентларны, яшүсмерләрне җәлеп итәләр. Казанның бер мәктәбендә шундый 7 укучыны тоткарлаганнар. Студентларны мошенниклар үзләре таба, легкий заработок шикелле тиздән акча эшләргә мөмкинлеге белән. Яшүсмерләр паспорт белән фотога төшеп, аларга җибәрәләр. Чөнки җинаятьчеләр аннары үзләре дә куркалар бу акчаны бу курьерлар алып китмәсен өчен. Алар бу җинаять икәнен беләләр, чөнки алар битләрен каплыйлар. 2-3 ай алданрак таксида төшәләр. Мошенник җинаяты ул 16 яшьтән. Бездә закон буенча анда шулай ук 10 елга кадәр төрмәгә утырту мөмкин. Мондай дистанцион җинаятьләрне ачыклау бик кыен булса да, соңгы елларда ачу очраклары арта. 2021 елда срок алучыларның 22% ирегеннән мәхрүм ителсә, узган ел 30%-ка якын. Дөрес, күбесе 3 елдан азрак утыра. Учитывая тот резонанс, который вызывает в обществе эти преступления, финансовые... Кешеләр зур суммалар югалта. Дәүләт бу җинаятьләрне ачыклауга бихисап чыгымнар тота. Җинаятьчеләр тиешле җәза алырга тиеш. Хөкем карарлары катгый булмаса, мондый төр җинаятьләр ташкынын киметеп булмаячак. Шартлы рәвештә ирегеннән мәхрүм итәләр, мәҗбүри төзәтү эшләренә җәлеп итәләр, ирекләрен шиклиләр, штраф салалар. Әмма бу урланган сумма күләме белән чагыштырырлык микән? Быел мошенниклык һәм картадан акча урлау очраклары буенча 500 җинаять эше судка җибәрелгән. Кырын эшләрне ачыклау күрсәткече буенча Татарстан Идел буе округында 1-нче, Россиядә 3-нче урында бара. Акча кире кайтару буенча инде бу бик заоблачный дип әйтәм инде, русчалатып әйткәндә. Әмма дә ләкин менә шушы кредитлар алып сез шушындай авыр ситуациядә эләгәсез икән, безнең анда клиентларыбыз бик күп. Арбитраж судка мөрәҗәгать итеп, шушы 127 федераль закон буенча аларны шушы кредитлардан коткарырга ярдәм итәбез. Белгечләр тагын бер кат гади кагыйдәләрне искә төшерә. Аларны кәгазьгә язып, күренә торган җиргә алып куйсаң да зыян итми диләр. Аеруча олы кеше өчен. Банктан дип шалтыратсалар, элемтәне шунда ук үзәргә, карта кодын беркайчан беркемгә әйтмәскә, интернеттан алынган әйбер өчен соңыннан гына түләргә, бары тик ышанычлы сайтларда гына алдан түләргә була. Юл һәлакәтенә эләккән туганыңны коткару өчен полициядән шалтыратып акча сорасалар, ышанмаска, телефонны үзеп, шул туганыңа үзеңә шалтыратырга. Һәр кеше ниндидер акча эшләү юлларын изли һәм уланы таба. Акча эшләүчеләргә ярдәм итүчеләр алар һәр вакытта да без әзер дип үзләре килеп чыгып торалар. Менә яңадан әйләнеп кайтык, менә шушы мошенникларның аларның шын психологлар булуына. Әлбәттә трубканы куеп була, тиз генә телефонны куеп була. Тик менә анда шушы психология дигән әйбер бар. Кешедә кызыксыну уяна. Кем шалтыратты икән? Нәрсәгә шалтыраттылар икән? Һәм ул яңадан телефонны алачак. Әзрәк җибебрәк сөйләшкәннең ништәләр икән? Алар үзләренең атакаларын башлыйлар кешегә карата. Һәм кеше инде куркып калырга мөмкин. Конкрет кына юк дигәнрәк сүзләр әйтәсең икән, ул вакытта әлбәттә бернинди дә куркыныч янамый. Мондый хәлләрдән соң үз-үзенә кул салу очраклары бар инде. Күпчелек мошенниклар һөҗүменә әзер түгел. Әмма җәмгыятьтә бу күренеш артагына, димәк аның белән имин яшәргә өйрәнергә кирәк. Гөлназ Сайфетдинова, Инзилә Хөсәйнова, Роман Фенин, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Бу атнада Казан тарихи ватан буларак Россиянең татар авылларыннан эшмәкәр милләттәшләребезне җыйды. Әлеге җыен 11-нче тапкыр үтте һәм халык санын алу нәтиҗәләреннән соң көтеп алынды. Чөнки Татарстанга Россиянең күпчелек төбәкләреннән үз эше, димәк һәр нәрсәгә карашы булган эшлеклеләр җыелды. Татарның урта һәм кече бизнесы. Алар торган җирләрендә милләтне саклауга өлеш кертүчеләр, халкын эш белән тәэмин итүчеләр, авылларда мәктәпне ремонтлаучылар, укытучыларга өстәмә акча түләп торучылар. Бу очрашудан без бик җитди фикерләр, тәкъдимнәр, мисаллар көттек. Шәхси аралашкандалар шактый яңгыраса да, пленар утырышта каз өмәсен барлык төбәкләрдә уздыру белән татар телен саклау кирәклеге кебек гомуми мәсьәләләрне атау белән генә шикләнде сыман. Ким дигәндә сәхнә артында һәр эшмәкәр бер-бире белән аралашканда файдалы элемтәләр җайланган дип ышаныйк. Татар авыллары саклансын, үссен, көчәйсен дип җыелган милләттәшләребез белән Рания Абдрахманова аралашты. Безнең авылга 530 ел, безгә инде татар милләтләребез 1692 елда Минзәлә Муслим районнарына килеп утырганнар. Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылында шул вакытта килеп утырган 6-7 гаиләнең хәзер нәсел дәвамчылары яши. 1200 ләп кеше. Авыллары зурая, чөнки монда Фәнир Галимов кебек эшмәкәрләр, авылларның тоткалары бар. Күбрәк яшьләрне җәлеп итәргә кирәк бу мәсьәләдә. Чөнки
яшьләрне хәзер китерү авыл хуҗалыгына бик авыр. Аларга үзләренең шәхси эшләрен башлату кирәк авылны тотарчы. Шул вакытта алар кызыгалар. Нәрсәдер ясарга, тимерлек эшләргә. Моның өчен аларның торган җире тарихын белүе дә кирәк ди ул. Шуңа авылда бабай утары ачып җибәргән. Ачык һавада Төмәнәкнең 17нче гасырдан башланган тарих музее урын алган. Без әлеге буын шушы тарихның шылбыры без. Бу башында безнең элекке буыннар, ә бу якта киләчәк буыннар. Менә шу шылбырны безгә ничектер менә үзмәче шушы буынга электр шылбырыннан ут биргән сымак иттереп, шушыларга нәрсәләр менә бирергә кирәк. Эшмәкәрлек һәм авылның үсеше. Татар авыллары эшмәкәрләре җыенының быелгысы шушы темага багышланган иде. Юктан түгел, авылда эшмәкәр бар икән, ул андагы бер кешегә булса да эш урыны таба. Димәк, ашарына ризык, яшәренә мөмкинлек бар дигән сүз. Оренбург эшмәкәре Раул Әкбәров үз оешмасы хисабына авылдагы мәктәпкә газ керткән, юллар сала, хәйриячелек белән шөгыльләнә. Барысы да шуның белән ялганган ул. Мәктәбедә ул зарплатасы да производствода Советлар Союзы вакытында алар бергә булганнар. Шуңа күрә һәрбер авылда эшмәкәрләр дип әйтелгән, ул колхозлар булган, алар шулай ярдәм иткәннәр мәктәпләргә дә даже үз акчаларына тезелгән булган эшләр. Соңгы елларда ул эшләр онытылды. Шуңа күрә күп мәктәпләр безнең төбәкләрдә дип әйтелгән ябылып беттеләр алар. Без менә шуны япмасын өчен шуларны эшләдек без. Газ буенча кайда доплачивать без шул преподавательләргә. Татар эшмәкәрләренең үз авылының тоткасы булуы турында җыенның пленар утырышында Татарстан рәисе аерым әйтте. Без сездән бик күп үрнәк алабыз. Менә һәммәгез үз кешеләре белән нинди зур бизнес гына бару түгел. Сезнең һәммәгездә дә үзегезнең татарлыгыгызны сакларга, шушы безнең гореф-гадәтләребезне киләчәк буыннарга җиткерергә, менә сезгә шуның өчен һәммәгезгә зур рәхмәт. Менә шундый булыгыз киләчәктә дә. Россиядә бүген 4200 татар авылы бар. Шуларның 2000-нән артыгы Татарстанда. Татар авылларын аларның төзеклеге, миллилеге һәм тырыш эшмәкәрләре аерып тора ди җыенга җыелучылар. Ә глобальләшү чорында мондай очрашулар аеруча да мөһим диләр. Чөнки зур үсешләр, казанышлар һәм уңышлар бергә җыелганда тагын да ачыграк күренә. Үзебезнең авылда, үзебезнең районда, үзебезнең республикада да Ходай безне яраткан, бишендә үскән, туган, и бишендә калган, и бишендә калачакбыз. Бүген авылларның бар яклап үсеше мөһим. Дәүләт программасы гамәлдә. Илнең төрле төбәкләреннән җыелган эшмәкәрләргә шундый татар авыллары мисалларын быел Чувашиядә күрсәттеләр. Шыгырдан, Тукай, Урмай, эшесенә бергә 12000 кеше яши. Аларның күршесе булган Татарстанның Кайбыч районындагы кадәр. Чувашиянең татар авылларында дәүләткә эшләүче юк диярлек. Зурмы, кечкенәме, һәркемнең үз бизнесы. Бер Батыр районында гына 90 төрле авыл хуҗалыгы продукциясе эшкәртелә. Балычылык килеп чыкты инде. Үзеннән үзе уй белән теләк бер кеше эшләмәгән эшне эшләп карарга. Кемдер терлекчелектә, кемдер игенчелектә, өченчеләр тимер эшләнмәләр ясый, дүртенчеләр җиләк җимеш үстерә, бишенчеләр профнастил җитештерә. Йортлары кирмән кебек, хуҗалыклары зур, халкы тырыш. Милләттәш эшмәкәрләр үзләре татар авылы үсешенең нигезе дип динне атый. Чувашиянең Комсомольск районында эшмәкәрләр белән дин әһелләре кулга-кул тотынышып эшли. Мәхәлләләр каршында эшмәкәрләрдән торган иҗтимагый совет оештырганнар. Алар авылда килеп чыккан һәр проблеманы, янгынмы ул, юлсызлыкмы, чишмә цекләндерүме бергә хәл итәләр. Тукай мәхәлләсе, без аны әйтеп киләбез, ул татарлар өчен бер феномен. Анда кирелгән бизнесменнар, мәктәп директорлары, сельсоветтагы булган җитәкчеләре. Бу мәхәлләнең йөрәге общественный совет. Делегатлар соклануын яшерми. Күрәбез инде, что ничек бизнес сообществолары эшли, монда совместно администрациялар белән эшлиләр. Күрше Мордовия республикасында да динне асылларыбызның берсе итеп күрәләр. Бездә яшьтән бирле ана атадан күрәләр ничек алар тәрбияләнә. Ана ата намазы ки, алар да яннарга баса да, палатукларын ялваклар киләләр дә, яныбызда уки башлыйлар. Димәк, тарихны белгән, диндә булган өчен эшмәкәрлек акча эшләү юлы гына түгел, туган ягы үсеше өчен мөмкинлектә. Әмма бер шулары да бар, татар буларак тел югалу куркынычы бар дип саныйлар. Хәзер инде балаларның телефон тотып, башка телдә сөйләшеп йөрүче балалар безнең авылда да була башлады. Ә бит һәркемгә билгеле, ана теленә, үз халкына мәхәббәт кечен яшьтән башлана.
Татар эшмәкәрләре үзләре җитештергән товарларны җыенда тәкъдим итте. Татар базарында беренче тапкыр яңа татар брендлары тәкъдим ителде. Әйтик, татар мендәрләре һәм чикләвек белән төрелгән кок, татлы. Бу рецепт безнең әби бабайлардан калган. Аны онытып та җибәргән булганнар инде. Хәзер без аны табып, аны искә төшереп, аны яңартып, шулай итеп менә чыгара башладык. Әмма әлеге хәләл товар Россиянең барлык төбәкләренә дә барып җитми. Димәк, җыенның бер бурычы элемтәләрне җайлау. Безне борчы бездә Татарстанның бернинди продукциясе дә юк. Шуңа күрә бик күрәсебез килде инде менә шушы продукцияларны. Алгача Татарстаннан, менә Чувашиядән, Мордовиядан, Сахалин тарафына продукциялар, хәләл продукциялар китәргә тиеш дип өметләнәбез. Шушында ук ишне таба. Безнең киевебез тегермән тута, агын тегермәне. Бүгенге сөкендә bir тегермән суткасына 30 тонна он чыгара. Шыгардан авылында булдык, Чувашия Республикасында бит. Шунда бер шәхси кибеткә кирдек. Кибетнең хуҗасы белән таныштым. Үзенең пекарнисы бар. Үзе эпи пешерә, үзе кондитер әйберләр чыгара. Менә аның белән сөйләштек. Киев белән мин аны аралаштырам хәзер әйбет. Менә бит шуның нәтиҗәсе каян килә ул. Шулай итеп алар үзләре эшмәкәр, үзләре хәйрияче, үзләре милләтпәрвәр. Бу җыен нәкъ менә шундыйларны җыя. Үзендә әле мондай сыйфатларны ачмаган кешеләрдә исә андый хисләрне уята да. Бер 50 яшькә кадәр мин аны сизмәдем нигәдер. Ниядер миндә ул булмады. Менә шушы форумга килеп эләктем мин. 100 кешенең барбыр да бер унысы шушында үзенең эзин тапса да, ул инде һичшиксез үзенең нәен эшләгән дип атала. Рания Абдрахманова, Алмаз Зияддинов, Гадел Миндубаев. Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юморлы караш кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сафаровка тапшырыйк. Исәнмесез. Шәһәр җирендә коммуналь хезмәтләр бәяләренә шаккатмый калмагансыздыр. Күр әле күрше, сездә дә шундый хәлме дип, квитанциягезне тотып, күршегезгә дә йөгергәнсездер әле. Бераз тынычландырырга ашыгам. Йорт җир өчен югары бәядән сез генә зыян күрмисез. Шул ут суның шишмә башында торган кешеләр дә зыян күрә. А если не будут брать, отключим газ. Пермь краеның элекеге ЖКХ министрының коммуналь түләүләр өчен берничә 100 мең сум әҗәте җыелган. Шушы хәл буенча 17 апрель көнне суд утырышы булачак дип яза РБК. Безгә нәрсә кала инде? Коммуналь хезмәтләр тарифлары инде югары даирәләргә дә шулай суккач, бәлки киметерләр бәяне. Бәлки. Әйе. Арагызда югары уку йортын тәмамлаган кешеләр шактыйдыр. Диплом өчен узак яздыгызмы? 5 ел, 1 ел, кемдер берничә айда язгандыр. Ә Мәскәүдәге РГГУ студенты бер тәүлектә бәреп аткан. Диплом өчен аның өчен нейрошелтер язып биргән. Робот була инде. Значит так, за изобретение ставлю 5, а по предмету неуд. Укытучылар берни сизмәгән. Хәзер бу егет дипломлы специалист. Инде нишләтергә аны? Дипломын тартып алыргамы, алдавы өчен судка бирергәме? Уйлаганнар да мондый тапкыр адәмне әрәм итеп булмас дип Дәүләт думасына чакырганнар. Нейрошелтерләр темасына багышланган эшлекле киңәшмәгә. Бу киңәшмәдән соң кануннарны да роботлар чыгармагай дип куркып торам хәзер. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява дип язган Тукай. Бездә исә булай дип үзгәртергә була. Кыш та көтмәгәндә килә, кар да көтмәгәндә эри. Интернетта инде видео дәлилләр пайда була башлады. Менә бер әти кеше универсаль транспорт чарасында баласын бакчага алып бара. Кыш көне бу пәрәмәч кардан йөри, яз көне судан. Вот так вот люди в куюках переходят лужи. Ә монысы Пенза. Авыл җирендәге җәмәгать транспорты. За билет передаем дигән тавыш ишетелер сыман. Көлке хәл түгел. Кеше йортының мондай усулы аяныш нәтиҗәгә китергән очраклар бар. Зинхар, кабатлый күрмәгез. Земля мерзла, что накопил все это. Адымнар тапшыруын дәвам итәбез.
Татарстан галимнәре үз эшендә югары нәтиҗәгә ирешә, әмма әлегә алар илнең фән һәм технологиялар өлкәсенә бүген куелган бурычларга туры килми дип саныйм. Рөстәм Миннеханов бер ай элек Россиядә фән көненә багышланган чарада шулай дип белдергән иде һәм ул фән мәгариф өлкәсен өр-яңа дәрәҗәгә чыгарга чакырды. Бүген фән дөньясында нинди ачышларыбыз бар? Алар кулланылышка керәме һәм біз аларны кайда күрә алабыз? Фәйрүзә Мәҗитова сорауларга җавап эзләде һәм Казан галимнәре ясаган ачышка юлыкты. Алар орлыкларның төшен, үсентеләрнең тамырын МРТ аша үтәли күреп булуын дәлилләгән. Шуның өчен патент алганнар. Аның селекция өчен файдасы зур булачак диләр. Моңарчы без медицина өчен генә дип белгән МРТ томограф мөмкинлекләренең авыл хуҗалыгына яраклылыгы турында алдагы репортажда. Менә бу томографны без ясаган идек. Әле ясап бетермәгән ул, сез күреп торасыз. Әмма ләкин ул инде эшли. Казанның медицина физика лабораториясе бу мөдире Яхья Фаттахов. Аның җитәкчелегендә җыелган бу томографны кеше организмын тикшерү өчен ясаган булалар. 30 меңләп тикшерү уздыралар. Күрсәткечләрнең төгәллеген ачыклыйлар. Хәзер менә шул Россия кануннары буенча бу томограф хастаханәдә эшли башлар өчен анарга сертификация дигән процедура кирәк. Сертификация ясарга безнең андай опыт бар инде, тәҗрибә бар. Хәзер аны эшләргә безгә генә акча гына җитми. Сертификат өчен акча җыелганын көткән арада галимнәр әлеге томографны медицинада гына түгел, авыл хуҗалыгында да кулланып булуын ачыклаган. Яшелчәләрнең эчке төзелешен аерым ачык күрергә мөмкинлек бирә диләр. Например, чөгендернең эчтәге төзелешен карыйбыз да, аның инде менә паренхима, кселема дигән бөҗралар эчтә бар, шул бөҗраларны карап, үлчәп әйтеп була. Бу чөгендерне утыртсак, киләсе елга орлыклары нинди була, аннан соң нәселе нинди була, шикәрле чөгендер буламы, аңлап була. Хәзер кырларга утыртылучы шикәр чөгендеренең 98% орлыгы чит илдән кертелә икән. Бүгенге вазгыятьтә үзебезнең орлыкларны булдыру зарур. Әлеге аппарат аша мондый мөмкинчелек арта, димәк селекция уздырырга җайлы. Менә бу өлешләр, алар менә шул внутренний полости, ул менә шул җирдә бузыла башларга мөмкин. Хәзер яңа сортларны 15 ел чыгарталар, МРТ белән эшләгәндә аны 3-5 елда эшләп була икән. Шул чөгендерне карый башласак, без уже әйтә алабыз, бу чөгендердән яхшы орлык буламы, или бу чөгендерне, значит, орлыкка җибәрбимез, например, малга, азыкка җибәрәбез. Шундый ысул белән үк алма, бәрәңге, кәбестә һәм башка яшелчәләрне тикшереп, сыйфатлы орлыкларны сайлап алырга мөмкин диләр. Бүген медицинада уңышлы кулланылучы МРТ аппаратларының барлыкка килү тарихы да Казан белән бәйле. Томографлар ясауга нигез булган ачышны безнең галим Константин Завойский 1944 елда ук ясаган була. Шушы ачыш нигезендә чит илләрдә томографларны чыгара башлыйлар. Берничә моделен бездә дә ясаганнар. Табиблар аны төгәл диагноз куярга ярдәм итә иде диләр. Татарстанның авыл хуҗалыгы фәнни тикшерү институтында бу ачыш турында ишетеп куанганнар инде. Менә бәрәңгене алабыз икән, әлбәттә кайбер вакытта бәрәңгенең эчендә килеп чыгарга мөмкин теге бушлыклар. Без аны кесеп карамыйча белә алмыйбыз. Бу томограф ярдәмендә без мисал өчен бәрәңгене карап, аның инде бөтен төзелешен карый алабыз. Кайда нинди тукымалар барлыгын аңлап була, нинди бушлык бармы, бушлык юкмы. Бу лабораториядә уҗымнар һәм язгы бодайның берничә төрле сорты үсә. Тамырларның үсешен казып алмыйча белмибез диләр. Казып алсаң тамырга зыян киләчәк. Әллә тернәкләнә, әллә юк. МРТ аппарат үсеп утырган килештә барысын да күрсәтә. Шушы савыт белән әгәр дә без моны томографка куябыз икән, инде тамыр системасын яхшырак өйрәнеп, без сортларның корылыкка ничек каршы тора алалармы, юкмы икәнлеген белә алыр идек. Томограф гамәлгә кертелсә, инкубаторларда да эш җиңеләер иде. Менә шушы йөзләгән йомырка арасыннан кайсы аталанган, кайсы буш булуын шунда ук ачыклаячаклар. Хәзер аны белер өчен йомыркаларны 2 атнага менә шушы камераларга урнаштыралар. Томограф булса, баштан күкәйне караган булыр идек, тә буш йомырка, аталанмаган йомыркаларны күренер иде. И шкафка тыгып тормасы ик салып, закладка ясап тормасы идек без. Ут чыгымнарын санасаң, анда зур гына суммалар җыйнала. Гадәттә 30 мең күкәй арасыннан 10-15% буш яшь атнаган була икән. Соңгылары гади күзгә бөтенләй күренми. Әз генә жарылган була, күренми. И шунда микроблар керә шунда. Хәзер аны гомумән авыл хуҗалыгында куллана башларга мөмкин. Яхья Фаттахов җиһазны авыл хуҗалыгы күргәзмәсендә тәкъдим иткән. Рөстәм Миннеханов ошаткан һәм министрлыкка куллану мөмкинлеген өйрәнергә кушкан. Буларның менә шушы ясаган приборларның киләчәге бик зур. Һәм Россия күләмендә дә, дөнья күләмендә дә мондый портатив кичкенә әле агрегатны дөньяда булганы юк. Кыска вакыт эчендә 2 патент алдылар, тагын 4-не алалар. Бу бик зур эш. Хәзер инде аны каядыр конвейерга кертергә кирәк.
Аңға қадірімді бүгінгі күнні İqtisad Ministerliği da bilen de, Avul Xocalığı Ministerliği da birgelep Fen Akademiyası bilen birgelikte anı kadrinde kirtip, aparatga kirtire gerek, eylenişke hem indi жетiştirip sata başlara gerek. Bizning халыкта башлаган эш биткән эш диләр. Хәзер галимнәр бу әйтемне шушы ачыш һәм МРТ аппаратының киләчәгенә дә туры килсен иде дип өметләнә. Фәрүзә Мәҗитова, Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗахмәтов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Тагын 4 көннән мөселман дөньясы изге Рамазан аена керәчәк. Халкыбыз тормышында дин һәр вакыт аерым бер урын тоткан. Инде бу атнада ук уразага әзерлек башланды, рухи һәм физик яктан. Рамазанга багышлап нинди вакыйгалар бара, аңа мөселманнар нинди уй-теләкләр белән керәчәк, бу хакта Алия Хәйретдинова. Бу изге эшне алар киләсе атнада башланачак Рамазан аена багышлады. Яшел Үзәннең кече Ключи авылында яңа мәчеткә нигез ташы салдылар. Монда бер кайчанда Аллаһ йорты булмаган. Хәзер 6 авыл халкы, аларда 2000 кеше яши. Зур Ключидагы бердән бер мәчеткә йөри. Хәйриячеләр ярдәме белән киләсе елга үзләрендә булачак. Динебез халыкны җыя, берләштерә, каршылыкларны бетерә. Шуның өчен бу моның мәчетнең ролі бик зор булачак аның. Бу якларда мечет булмады, бу бик кирәк иде. Халык мечетне бик сарады. Исеме дә билгеле Әхмәтбай Хөсәйнов мәчете 19-20 гасырларда дан тоткан хәйрияче Оренбург, Казанда дистәләгән мәчет мәдрәсәләр төзи. Архитектурасы да үзенчәлекле, манарасы аерым торачак. Хәзер ул бер декоративный әйбер булып калса, электән ул манара инде зур функциясын башкарган. Бөтен авылны карап торганнар шул манарадан. Сөннәт буенча ул манарага менеп азан әйтә тиеш. Татарстанда 1000 Аллаһ йорты бар, 40-тан артыгы Казанда. Һәммәсендә таравих укылып, ифтарлар узачак диләр диния нәзарәтендә. Бу көннәрдә фитр, фидия, закат күләмнәре билгеләнде. Фитр садакасы 150 сум, закат тобышы 454 мең булучыларга 800 сум. Фидия садакасы бит инде закатларыбыз ул хәлле кешеләргә кагыла, шуңа күрә шуңа да игътибарлы булсак иде. Аны муллаларга да тапшырмыйлар, аны абыстайларга да тапшырмыйлар, әйме аның урыны билгеле. Бу садакаларның ул факирләргә, мохтаҗларга, авыруларга. Азлык кирип җыелмаларын җыя башлады. Закат фонды ай сайын 5 авыру балага ярдәм күрсәтә. Рамазан аенда 20 өлкән кешегә 20 сабыйга булышачаклар. Аларның берсе 7 яшьлек Майя Насыйбуллина, 2 ел элек аңа тромбоцитопатия, ягъни кан куермау диагнозы куйганнар. Дәвалау өчен акча кирәк. Безгә массаж кирәк, невропатолог безгә кирәк, нейрокоррекция безгә кирәк. Лилия Гәрәева 19 ел буе авыру апасын тәрбияли. Тумыштан ДЦПлы 55 яшьлек ханымны күтәрер өчен Закат фонды махсус җайланма алып бирәчәк. Әгәр менә шу җайланма булса, аны мин үзем генә дә бер кешенең ярдәменнән башка да юындыра да алыр идем. Юындыргач кире ала алыр идем. Мин аны коляскасына утырта алыр идем. Бер кыз булганы бар бездә, мәсәлән, безнең ярдәм белән ул балага тернәкләндерү курслары уздырып, ул бала йөреп китте. Бер дә атламый торган бала. Урында гына ятып тора торган инвалид апага biz карават алып бирдек. Рамазан рухи чистарыну изге гамәлләр ае булса, быел аңа яңа төсмер кертергә уйлаганнар. Кибет, ресторан, кафе, уку йортлары биналарын Рамазанга туры китереп бизәргә тәкъдим итәләр. Җиңүчеләрне саллы бүләктә көтә. Хаҗга юллама. Рамазан аена әзерләнә башлады. Айсылу белән Раил Гариповларның шәхси балалар бакчасы бар. Татарча сөйләшәләр, ислам дине асылларын өйрәтәләр. Рамазанга бәйрәм рухы кертер өчен бинаны бизәргә булганнар. Гаеткә дип бүләкләрен дә әзерләп куялар. Рамазан дип әбиләр сөйләп йөргән, уразалар тоткан. Просто ашамыйбыз дип йөрделәр. Без аңламыйча йөрдек. Хәзер без балаларга ул Рамазан нинди матур ай, нинди кем ул пәйгамбәр турында сөйлибез. Аларга менә шушы бүләкләр бирүдәген, алар инде 1 елга үзләренә көч туплап, 2нче елга дагы менә Рамазан ае җитә, без тагын бүләкләр җыябыз дип шатланып әйтәчәкләр. Бинаның тышкы ягында бизәргә уйлыйлар. Бу эшкә ир-атлар тотыначак. Яңа елларыбыз көтеп аладыр шулай. Шуңа шикелле без Рамазан аенда шулай итеп матур итеп бүләкләр биреп, йортларыбызны бизәсәк, бик яхшы күренеш булыр иде. Вәлиевләр гаиләсендә дә Рамазанга әзерлек бара. Быел алар изге айга күп балалы гаилә булып керәчәк. 2 атна элек 3нче уллары каюм туган. Иләрне дә бизәргә тырышабыз инде. Безнең балаларыбыз бу айны көтеп алсыннар өчен аларга бүләкләр әзерлибез. Үзебезнең милләтебез һәм өммәтебез өчен бик кайгырабыз. Шуңа күрә киләсе буыннарга
исламыбыз турында гыйлемне бирергә, аларга яхшы тәрбия бирергә бик тырышабыз. Рамазан 22 мартта башланып, 21 апрельдә тәмамланачак. Рамазан берләштерә торган ай, ул безне туганнар белән очраштыра, изге гамәлләр кылдыра, сынауларны узарга өйрәтә. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам, бер атнадан Шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.